Мәхәббәтне нәрсәгә генә тиңләми адәм баласы. Ап-ак булып яуган карларга да, агым суга да һәр кемнең үзенең күзаллавы. Булат Алинәсен тәүге кат күргән чакта егетнең күңелендә көй ярала. Һәм шушы көйнең гаилә учагы җырына әвереләсен яшьләр инде шул вакытта ук чамалаганнар. Ә без исә бүген Шәриповлар гаиләсенең тормыш җыры нинди бормалар аша үтүен бергәләп барларбыз. Булатның күңел кылларын тибрәтүче көй мәхәббәтнең үзе икәнлеге ул мизгелләрдә бөтенләй уйланылмый. Көтмәгәндә килүче сихри хис дип юкка гына әйтелми шул. Күзләр күзгә очрашуның насыйп вакыты кайчан буласын, берәү дә белми. Бу йөрәктә берләнүче, аңлатып булмаслык серле бер аһәң сыман. Безнең инде танышу тарихы үзенә күрә бер кызыклы да булды инде ул. Минем студент вакытлар, Казан мәдәният һәм сәнгать университетында укып йөргән егет вакытлар, җилле вакытлар, җитез вакытлар бит инде. Шул без 4 егет квартира снимать итеп торайык инде ул вакытта. Шул егетләр арасыннан берсе инде диплом алды да, үзенә күрә бер бәйрәм, мәҗлес оештырам дип инде дусларын, туганнарын җыеп, шул бер күркәм генә бәйрәм ясады инде. Шул бәйрәмгә инде уртак дуслар аша Алинә дә килеп эләккән. Мин инде аның теге бик тыйнак, теге артык сөйләшми дә инде шул тыйнаклыгы белән үзенә җәлеп иткәндер инде. Мин үзем дә теге тыйнак кеше буларак, бәлки шул сыйфатын күңелгә теге якын алганмындыр. Мәҗлес ахырында инде мин аның телефон номерын алып калып, үздә бирде. Бәлки мин дә шаган булганмындыр инде аңа. Шул бер-ике көннән инде мәйтәм туктале сообщение язып карыйм әле дип сообщение җибәрдем. Әле җавап бирмәгән булып кыланып йөрде башта. Шуннан соң менә шул вакыттан теге язышып, күрешеп, очрашып йөри башладык инде. Шул вакытта ул миңа, шунда тыйнак егет булып күренде инде. Мин аны тоже ошаттым. Гел елмаеп кына тора. Гел елмаеп торды, баяннарда, гармоннарда да уйнадылар анда. Анда дуслары, бергә укыган дуслар, бергә тордылар алар. Аның шәп баянчы икәнен беләдер инде танышкан вакытта? Юк, мин аның белән танышканчы, булай теге татар җырларын, татар сәхнәсен белән таныш түгел. Менә Булат белән очраша башлагач, инде кызыксына башладым, җырчыларны тыңлый башладым, музыкантларны игътибар итә башладым концертларда йөргәндә. Музыкага, татар музыкасына мәхәббәт уятты дип әйтим соң инде. Тәрбияләгән булай инде сине Булат. Шулайдыр, Сәхнә кешесе булгач, җилбәзәктер инде бу дип уйламадыңмы башта? Авыррак булыр дип уйладым. Танышканда ул Әлфинә Зәгамова белән йөридер булган, мин хәтерлим, ул миңа видеоларын күрсәткән шул танышкан көндә. Мин инде барып әзрәк теге хисләрем булды. Шул гадиллеге, тыйнаклыгы белән үзенә әсир иткәндер инде. Күрәсең, шулай танышып киттек без аның белән. Күрешүгә тиз ризалаштымы Алинә? Күрешүгә башта шул язышып, телефоннан сөйләшеп, хайран гына йөргәнбездер әле. Инде аннары соң чәчәкләр алган булып шунда янына килдем инде. Бер 3 ел тирәсе очрашып йөрдек тәген. Аннары соң матур итеп теге туйлар ясап инде тормыш кырып җибәрдек. Ул бит әле очрашкан вакытта бер-береңне сыймыйм дисәң дә, гаилә тормышы башлангач, бөтенләй икенче вазгыять. Менә шушы вазгыятькә күчү сезнең гаиләдә ничегрәк булды? Мин аңа йөргән вакытта да әйттем, мин өйдә утыра торган кеше түгел. Теге шуңа күрә теге шуңа риза булсаң гына дип. Шуңа күнәргә туры киләчәк дип. Аңлата килдем инде. Ул дөрестән дә хәзер ияләндек, менә ул минем гастроль тормышына ияләнде дигән күк. Хәзер инде барда тәртип. Беренче елларны менә өйләнешкәч, ул гастрольләрдә бик еш чыкты. Мин күбесенчә шул ярый әнием янымда. Аллага шөкер, балалар карашырга булышты ул миңа. Гаилә корганда, балалар үстергәндә дә, мәшәкатьләр, сөенечләр аралаш килгәндә дә киңәшләшер өчен әни сүзе кадерле адәм баласына. Күңелне айкаган хисләр иермәсен тәртипкә салыр өчен дә бик еш кына газизләребез куенына сыенабыз бит.
әти-әни сүзенең теге яки бу вакыйгага карашының мөһимлеген бала аларның гамәлләре аша аңлап үсә. Монысы тәрбия җимеше. Алинә дә тормышындагы җаваплы адымны атлаганча якыннарының фикеренә кулак сала. Булатны да бик яратабыз, бик ихтирам итәбез Булатны. Ул үзедәген бер нәрсә сорасаң, бер дә отказ бирә торган кеше түгел, бик булыша безгә. Рәхмәт ялсыныңа. Бергәләп эшләгән чаклар буламы соң? Сез үзегез белән яшисезме, фатирдамы? Без фатирда яшибез, безнең бакчабыз бар. Бакчага киләләр, эшлиләр, бик рәхмәтле, бик рәхмәт. Кызым инде ул җиләкләр бик җыярга ярата, шундый элгер ул җиләкләрне бик тиз җыя, эшүкне дә бик тиз утый. Элгер ул яктан. Элгер, Аллага шөкер, Казан кызы дип тормый, бөтен нәрсәсен эшли. Бергә эшлибез, бергә яшибез, бергә ашыйбыз. Аллага шөкер. Аллага бергә шөкер. Сынап карамадыгызмы соң, менә бакчада булгач, әзрәк эш беләм икән бу, гармонга тотып йөрим икән дип иләнешкәнче. Юк, мен азыр сиздим, теге икенче этажга лестницаның әйберләрен ясап куйды инде ул бөтен формуларын, әйберләрен дигән шикелле күренеп тора инде, белеп эшли ул. Булат хәзер чисталап теге Тохта җиренә җиткереп эшли. Инструментларын да шундый аккуратны гына җыеп берсенә матур. Бик аккуратный кеше. Менә шунда инде әйтәм, моның кулыннан килә икән. Ышкындырга ярамый моны. Юк. Ышкындырга ярамый бу. Син гел сәхнәдә, төрле менә мәҗлесләрдә дә бит инде төрле очрашуларда йөрисең, бәйрәм кебек тормыш читтән караганда. Алинәгә шундый бәйрәмнәр ясыйсыңмы соң иде? Иде генә түгел, менә гомумән тормышта. Ну, ясыйбыз инде, ул менә концертлар, ниләр ярата, мин инде теге концертлар безгә күбрәк эләгә бит инде. Минем бик барасы килми инде концертларга, теге йөрисе килми. Ну, алай дагын тормыш иптәшем белән бергә концертларга теге йөрибез, барабыз инде. Әйдә барыйм инде дисә. Кунакка барырга бик ярата инде ул. Минем менә күбрәк өйдә торасым килә минем теге. Гел кайтып кереп булмагач, миңа өйдә рәхәт шикелле инде. Ну, шулай да хатын-кыз сүзен тыңламыйча булмый. Кунакларга да йөрибез, барабыз инде менә. Шулай да хатын-кызның теге кайнап чыккан, яукәләгән вакытлары була бит инде. Менә шул вакытларын чамалап калып, вакытында ничек килеп җибәрәсең? Ни рәвешле була бу җайлашу? Без инде теге әйкәлешеп алсак та гына инде безнең узакка бармый ул менә. Бер сәгать үпкәләп йөрергә можым, и сразу шулай җайланып китә, теге кайбер кешеләр шикелле атналар буе сөйләшмичә, андый әйбер юк бездә. Безнең менә җеннәр шулай туры килгәндер инде дип әйтимме. Андый теге үпкәләшүләр сез булмый инде ул гаилә булгач. Шулай да без тиз генә җайлашып китәбез. Кем үпкәчелерәк сездә гаиләдә? Ну, хатын-кыздыр инде бәрбер дәген. Мин үзем дәген бераз үпкә тотырга яратам. Ну, минеке озакка түгел. Алинәнеке дә шулай инде, теге бик озаклап үпкәләшеп йөрмибез, әйткәнемчә. Кайсыгыз үпкәчелерәк? Миндер, наверное, мин күбрәк үпкәлим. Һаман да шул аның эше белән бәйле инде, һаман да шул теге идә еш булманга күрә. Шуңа Көнләшүләр буламы ике арада? Бардыр инде әзрәк көнләшү бар. Булгалый. Кем күбрәк көнләшә? Икебездән бер төрледер дип уйлыйм. Хотя аңа язучылар, шул эш буенча да язучылар күп бит инде. Язгалыйлар кызлар да. Кызлар да язалармы ни социаль челтәрләрдә? Язгалыйлар инде шул теге эш буенча. Игътибар итәсеңме соң? Элек ничектер катырак игътибар итәдер ям. Теге йөрәккә дә якын аладыр ям. Хәзер инде барыбер бераз Исең китми инде. Бераз тынычландым, исем китми дип әйтсәң дә була хәзер. Теге яки бу мәсьәләдә менә уртак хәл итә торган гаиләдәге мәшәкатьләр дә була бит инде. Кем сүзе өстенрәк чыга? Гаиләдә ир кеше баш буларак инде минем сүз күбрәк үтә торган дип әйтәм инде. Хатын-кызның да сүзен тыңларга кирәк. Бәлки ул да дөрес әйтә бит инде кай вакытта. Но бәрбер үзеңнекен эшлисең инде. Кай вакытта гына дип әйтеп куйдың әле. Хатын-кызның сүзен тыңлыйсың, үзеңчә эшлисең инде менә шулай. Үзеңчә эшлисең дип
шаярту катыш әйтелә әлбәттә. Әмма һәр шаяртуның бер хак ягы бар. Гаиләдә күп мәсьәләнең уртага салып сөйләшеп, соңыннан нокта ират тарафыннан куелырга тиешлеген әби-бабай, әти-әнидән күреп үскән Булатта. 3 бала арасында уртанчы егет ул. Төр апа, Илшат абый, Булат һәр вакыт елмаеп тора. Сәхнәдә дә, тормышта да. Менә ничекләр итеп үстерергә икән шундый ашык күңелле баланы? Булат ул тумыштан шундый булды, шундый йомшак күңелле, бик мәрхәмәтле, шундый тыныч бала булып үсте. Алар ишесе дә шундый, ишесе дә. Булат айрым шундый йомшак күңелле, мәрхәмәтле булып үсте. Ә гаиләдә менә шулай җыр моңга гашык кешеләр бармы соң нәселдә? Илшат абый. Бар. Минем әти, гармунчы, абыем, гармунда бик матур устаный дирәя. Бу шуларның йонсы тигәндер. Ә сез уйнамыйсызмы соң? Юк, мин Бала чакта менә нинди эшләрне бергәләп эшлидегез, нинди эшләргә өйрәттегез, нинди булып үсте ул? Көтүдә көтте ул стройкада да эшләде ул кичкенәдән комбайнда да эшләде ул бөтен эшкә дә пешәнен дә чапты, утынын да ярды, менә шундый бөтен эшкә дә ярдәмчел бала булды. Үскән вакытта йомшак күңелле булса да, әзрәк әйткәләгән вакытлар булгандыр инде. Малайлар бит инде шук була. Андый вакытлар да булды инде. Аларның тәртипсезләнгән вакытлар да була бит инде. Ну катын дәшмидер инде аларга. Дип кенә гәрим, алар дип кенә тыңлап китәләр инде. Нәрсә әйтсәң, нинди эш әйтсәң, эшләп барсында башкарып калыр. Кул арасыннан китмәде инде ул. Бөтен эшне хәзер дә шулай. Бөтен эшне без бергә эшлибез. Менә бөтен балалар җыелып, кияүләр, бөтенебез бергә эшлибез эшләрне. Йорт эшләрен. Гастроль арасында вакыты каламы соң Булатның кайтырга? Әйтсәң, гастрольне ташлап булса да кайта. Иде ярдәм итәсе булса, иде эш булса, гастрольен алган эшен калдырып булса да кайта. Гаилә мәнфәгатьләре дигәндә, аның рухи һәм матди ягын кайгырту күз уңында тотыла. Һәркем үзенчә хәл итә бу мәсьәләне. Әмма матди як дигәндә, дилбегә күбрәк ират кулында. Моның өчен өлгерлек тә, үҗәтлек тә, тәвәккәллек тә, тырышлык та зарури. Булат башкарган эшләре хакында сөйләргә яратмый. Мактану булмасын ди. Шулай да һөнәрләрен белү кирәктер. Ул тавыш яздыру остаханәсендә ялт итеп эшләп куйган. Җырлар язу сәләте дә субханаллах. Музыка мәктәбендә балалар белән эшләргә ярата. Концертларда, төрле чараларда чыгыш ясау, иҗатта кайнау, йөрәгенә ял. Балалар белән эшләү миңа ничектер рәхәт. Менә аларның чиста итеп, менә шулай матур итеп баянга җырлаулары үзе күңелгә бер рәхәт бит инде. Аларның менә шушы татар җырларына, татар халык көйләренә мәхәббәт уяту үзенә күрә күңелгә ниндидер рәхәтлек бирә инде. Гастрольләргә дә йөрисең, Казанда да концертларда күп катнашасың бит инде. Аннан төрле конкурсларда да катнашасың. Монда да эшләргә, гаилә тормышына комачаулык итмиме менә бу эшләр бөтенесе бергә бер түгәрәккә тупланып бетә аламы? Бер түгәрәккә сыйдырасың инде аны ничектер әйе. Шулай ук концертларда да йөрергә туры килә, төрле чараларга да теге чакыралар бит инде, мәктәптә дә инде өйгә арып табып кайтып керәсең менә шул кич белән дип әйтик инде, балаларын җигереп әти кайтты дип каршы алалар. Менә шуннан да зур зур бәхет. Юк. Менә шулай ничектер җайланып, Аллага шөкер бара инде тормыш. Әмир, Амели, хәлләр ничек соң? Әйбәт. Әйдә үзегез турында сөйлә инде миңа, Әмир. Мин 2 Б класста укыйм. Әйбәт укыйм. Әти-әнинә булышам. Юам, сиберәм. Әнигә дә булышасың инде алайса, әйме? Әти белән нәрсәләр эшлисез? Җырлау җырлыйбыз.
Баянда уйнарга өйрәнәсең килмиме соң? Җырлыйсы гына киләмени? Гармононим, гармононим, хаман гармононимен, остарып ширкәш басында битвәем улымен, остарып ширкәш басында битвәем улымен. Кулаңны шапылдап, шәшәнне сыпырда, тыпыр, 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 тыпырда, тыпыр, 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 тыпырда, тыпыр, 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 тыпыр. Әйдә, Амелия турында сөйлә инде безгә. Амелия Ничә яшаңа? 5, бакчага йөри. Күңеллеме соң бакчада, Амелия? Әйе. Дусларың бармы? Әнигә булышасыңмы соң өйгә кайткач? Әти белән әни сезне ачуланамы соң әзрәк? Тәртип бозсагыз. Юк. Ачуланмыйлармы ни? Ну, может. Балалар тәрбиясендә нинди әти булат? Булат ул гаилә җанлы кеше дип әйтәм мин аны, чөнки ул безне, әйтегендә мине, балаларны бик ярата. Тегемле әйткәнчә, еш идә булмаса да, барыбер идә булганда ул һәрчак балалар белән үткәрергә вакыт гел таба. Балаларны бик ярата. Менә урманда якын булгач, алар гел менә хәзер кыш көне тау шуырга чыгалар алар гел. Еш балаларны садикка да, мәктәпкә дә ул кертә иртә белән. Рәхмәт аңа ансы өчен. Минем эшем иртә бик башлангач, Булат балаларны иртә белән кертә. Идәге хуҗалык эшләренә булышамысың? Ничегрәк әйтим инде. Ну, өстәл ашарга әзерләү ансы минем өстә инде. Үй буенча җыштырырга, пылесос итәргә миңа булыша, иләрне җыштырырга. Бу хатын-кыз эше, бу ир-ат эше дигән бүленеш бармы сездә? Бардыр дип уйлыйм. Әйткәнчә, өстәл, кухня минем өстә. Син җаваплы инде. Мин җаваплы кухняда. Күңелләр еш туламы үзе? Күңелләр еш тула, но безнең семьяда да бөтенесе шундый йомшак инде. Әнидә, әтидәген сүз әйтә башласалар, күңелләре тула. Җылап та җибәргән мыштылар, менә шул безгә дә күчеп килгәндер инде, йомшаклык, тыйнаклык. Ир-ат еларга тиешме икән, Булат, ничек уйлыйсың? Тормышта. Ир-атлар көчле, алар еларга тиеш түгел дигән сүзләрдә ишетәбез бит инде. Но төрлесе була торгандыр инде, ул бит инде кешенең күңеленнән тора, характерыннан тора. Шуңа күрә ир-ат тагын була торгандыр инде. Синдә буламы алай күңел тулган вакытлар? Күңел тулган вакытлар була инде, ул бит инде күңел халәте. Но алай дагын җылап утырырга кирәк түгелдер дә инде. Алина еласа ничек юатасың? Алина җыласа кочаклап аласың да, бер пәпитеп аласың да. Шулай җуатасың инде теге. Хатын-кызга бит инде аңа күп кирәкми, бер матур сүз, бер чәчәк шунда инде алып кайтып бирәсең. Яратам дип көн сайын әйтәсеңме соң? Бәлки илегрәк әйткәндер. Но көн сайын булмаса да әйткәлим инде. Яратуын чын ир-ат күңеле, йөрәге, гамәлләре белән белдерә. Шат сайын хисләрен кычкырып йөрү бизәми берәүне дә. Алинәнең дә, Булатның да бер-берләренә эшкерсез мөнәсәбәтләре күзләрендә язылган. Бер карашка барысы да сыя. Мәхәббәт тә, якыннарына хөрмәт тә, тормыш гаме дә. Сәхнәләрдә бик күп җырчыларны үз көенә биеткән Булат Шәрипов безне менә шулай якыннарын бик тиз генә әтәтергә биетеп дип әйтәләрме әле сезнең якларда? Шушы табыр тирәсендә җыеп алды. Бу әлбәттә шаярып әйткән сүз. Бик еш кына үз көенә биетәме Булат сезне? Яни синдән сорыйм әле башта. Юк, алай дип әйтмәсем. Бигән вакытлар буламы соң? Гел аның шагына килгән вакытлар. Тиз бигез.
Менә Булатны шундай нечкә күңелле, бик сабыр гына, бик дигән инде диде, ләкин әнисе аралашканда шалт кына бер җөмлә ышкындырды, кысса бик тиз кызып китә дип. Әтисе белән шайтанны ачып куйдылар. Кызулык бөтен кешеләрдә бар бит инде ул. Ансыз булмый торган инде ул. Тормыш булгач. Тормыш арбасы кызулыгы булмаса тәгәрәми бит әле аны. Әйе. Үскәндә артыннан шактый чапкандыр инде апасы. Әйе. Үскәндә бит инде бөтен балаларда да шулай бит инде ул теге кечерәге олы бала артыннан йөгереп йөри бит инде. Бездә дә шулай иде инде. Менә мин инде юлдан үтсәм, Булат минем арттан шул юлдан үтә килде. Хәтта һөнәр сайлаганда да шулай. Хәтта һөнәр сайлаганда да шулай, әйе. Арча педагогикалиятында укыганда бик зур трек булды апай менә. Ул инде 3нче курста иде, мин әле 1нче курска килдем. Инде мин аңа менә башы идем, ул ашарга пешереп куя, миңа рәхәт инде ул вакытта да менә апайга зур рәхмәт. Хәтта дипломга хат язып бирде инде ул миңа. Ярар бит серләрне ачып бетермәйме? Мин баягы гына укыдым. Азат абый менә бакчага килсә дә, авылга кайтса да, ди Илшат абый әйтә инде монысын, баянын кыстырып кайта инде ул ди. Әле дә баянны ерак куймагансың. Кемне җырлатабыз соң, Булат? Нә, апамны җырлатыйк. Үзебез дә бергә кушылып җырлыйк, бергә. Иң дигән җыр менә сезнең гел җырлана торган җырлар кайсысы табын артында? Бергә җыелганда ретро җырларны җырларга яратабыз. Чөнки бабай менә безгә акмыш буена бастырып шушы ретро җырларны җырлатып үстерде. Менә шул җырларны без хәзер дә җырларга яратабыз. Иртә таңнарда барып дагыларга шулай гаиләдә дә аерылмыйча, кайрылмыйча, саргайтмыйча бер-береңне яшәү өчен гаилә учагын ничегрәк сакларга, ничегрәк якларга икән, Булат? Матур итеп җыелышырга, бер-береңнең хәлен күбрәк белергә инде менә. Шул ул бит инде күп кирәкме бит адәм баласына? Бер шалтыратып менә әнигә biz инде көн сайын яшәп торабыз диме? Иртә белән бер шул хәлен белеп алсаң, ул бит инде әллә нәрсә кирәкми адәм баласына менә шул. Әйтеп кара, син нәрсә дисең? Гаиләдә инде шулай бер-береңне яратып, хөрмәт итеп, бер-береңне ишетеп, туганнар белән шулай очрашып яшәүдән дә иң зур бәхет инде шул. Ушак булгач бит инде Фәридә, әгәр дә утын өстәмисең икән, ул сүнә. Әгәр дә инде артыграк өстәп җибәрәсең икән, ул бит инде дөрләп, әллә кайларга кагынып китәргә мөмкин бит инде. Шулай бит. Шуңа күрә инде тиешенчә утынын өстәп, артыгын өстәмичә, шулай итеп гаилә учагын саклап яшәү шулдыр инде учак. Чамасын белеп кенә. Чамасын белеп кенә, әйе, бик артыгы да ярамый, киме дә ярамый, мин үзем шулай белим инде. Журналистика дөньясында кайнау дәверендә йөзләгән гаиләләр белән күрешсәк тә, без менә шушы гаилә учагы тапшыруын эшләгәндә һәр гаилә белән күрешүгә дулкынланып киләбез. Һәм сезнең гаиләгә дә шулай дулкынланып килдек. Безнең хисләр сезнеке белән аваздаш булып чыкты. Гаҗәеп нечкә күңелле кешеләр икәнсез. Чөнки менә иң беренче интервьюларны, әңгәмәләрне яздырганда ук без нечкә күңелле кешеләр инде дип елап та алдыгыз. Сөенештән, хәтта ир-егетләрнең күзендә дә яшь бөртекләре җимелдәде. Менә шушы күз яшьләре, әлбәттә, алар сөенештән. Безне бүген караучы тамашачыларыбызның гаиләләрендә дә күз яшьләре фақат сөенештән генә җимелдәсен иде. Күз яше бит ул хәсрәттән генә түгел, ул адәм баласының җан бәгыренең чисталыгы турында да сөйли. Аның кешеләргә никадәр мәрхәмәтле булуы турында да сөйли. Шул ягын да онытмыйк. Һәм безне каршы алырга
ниятләгән без барырга җыенган киләсе гаилә учаклары да нәкъ менә шундый булсыннар иде. Алар нинди булар? Анысын инде вакыт күрсәтер. Ә Шәриповларга исә без шулай ялт итеп кенә кабул иткәннәре өчен, йылы-йылы хатирәләре белән уртаклашканнары өчен рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә дә зур. Бөтенебезне шулай бер өстәлгә җыйган өчен. Бүген менә без рәхәтләнеп ял итәбез, сөйләшәбез, әңгәмә корабыз семья белән. Шуның өчен сезгә аерым зур рәхмәт. Өстәмә бер ял булды инде. Әйе. Машалла, рәхмәт үзегезгә дә.